Летят журавли. В бой идут одни старики. Битва за Севастополь. Әлі булды инде шуның белән. Син бит әле 9-ны айттың, Руслан. Юнды Шулпан, әлбәттә булмады. Тик безгә башта тамашачылар белән исәнләшергә кирәк. Чөнки алар безнең атна саен әрләшкән түгел, чыгарылышны көтеп торалар. Ярар, алайса безгә бирелгән хакимият белән яшәр тукталышын башлап җибәрик. Эфирда яшәр тукталышы. Сезнең белән Шулпан һәм мин Руслан. Азори здесь стихия. Он булды, он, нахар он. Афәрин, Руслан, афәрин. Мин тизрәк башлыйк әле. Biz bugün sizin bilen Jingo valsini birgelep biyip kaytırбыз. Ой, рахмет! Гран-при алыр үшін бик күп тырышырга керек. Анары Алла берсе, зур наратлар булып бисәләрен дә алайса. Так, мин 10 фильм, син 13 фильмны искә төшердең, әйме? Тигәр күбрәк бит, тәминләре барсын әле. Сән әле комдашын уйлыйсың менә, Руслан. Сән әлегенә бит, дуслар, безнең бәхәсне көтми, чыгарылышны көтә дип акыл өйрәткән инде миңа. Бигрәк җиңелергә яратмыйсың син, Руслан. Шулпан. Җиңелергә яратсак, безнең бабайлар да сугышта җиңмәгән булырлар. Шуңа күрә мин дә бер дә бирешергә уйламыйм әле. Ярар. Кыскасы, дуслар, без менә шулай Руслан белән якынлашып килүче 9 май бәйрәменә әзерләнәбез. Һәм бу бәйрәм алдыннан бераз атмосфера булдыру өчен Бөек Ватан сугышына багышланган фильмнар карыйбыз. Һәм әлбәттә инде әлеге эштә безнең беребез алдынгы һәм ул Руслан түгел, шулай бит, Руслан? Менә Шулпан, син кино карау урынына 9 майга багышланган бер бүтән файдалы бер эшләсәң иде тагын. Мин эшлим. Нәрсә? Җырлар тыңлыйм. О, афәрин, Шулпан, булдырасың. Ә менә кайберәүләр 9 майга багышланган Җиңү вальсы акциясында катнашалар һәм минем уйлавымча, кемдер, мәсәлән, син катнашмыйсың, әйме? Кем катнаша? Кем катнаша? Менә кара, хәзер үзең белерсең. Җиңү килде җирне нурга күмеп, шатлык белән күзне чылатып. Хәзер республикабызның төрле почмакларында җиңү көненә багышланган чаралар үткәрелә. Без бүген сезнең белән Җиңү вальсын бергәләп бiyip кайтырбыз. Җиңү волонтерлары һәм без хәтерлибез дип аталучы флешмоблар Казан шәһәренең нәкъ үзәгендә, Казан Кирмәне территориясендә уза. Чарада хәрби дирижер җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының 5561-нче гаскәр бүлеге оркестры һәм Җиңү волонтерлары берләшмәсе катнашты. Вот уже на протяжении 5 лет совместно с Казанским Кремлем мы придумали такую акцию, как Вальс Победы, и проводим ее ежегодно. Вообще планировалось, что это флешмоб, случайный вальс, собираются школьники, молодежь, которые участвуют как раз-таки в данном флешмобе. Чарага махсус кунаклар чакырылды иде. Алар катнашучыларга Бөек Җиңү көненең әһәмияте турында сөйләде һәм барысын да бәйрәм белән котлады. Я желаю, чтобы свет Великой Победы озарял всю вашу жизнь, чтобы все ваши успехи, все ваши высшие достижения вы всегда сравнивали с Великой Победой. Чара Җиңү көненә багышланган патриотик җырлар белән башланып китте һәм Җиңү вальсы белән дәвам итте. Вальс биергә килүче яшьләр әлеге чараның аеруча әһәмиятле булуын искәртеп үтте. Мы участвуем в этом первый раз. Тренировались немного. У нас была первая репетиция 28 числа, и потом мы пару раз репетировали в школе. Достаточно легкий вальс. Нам это нравится, потому что это же внедрение патриотизма в нашу душу. Вальсны бер ритмга 500-га якын кеше бийде. Әлеге флешмобка теләге булган һәркем кушыла алу мөмкинлегенә ия иде. Нибары теләк кенә кирәк. Җиңү вальсының үз атмосферасы бар. Нәкъ менә шуңа күрә биредә әлеге чарада беренче тапкыр гына катнашып, киләсе елга да килергә теләк белдерүче яшьләр дә бар иде. Мин 9 май көнне бик яратам. Мин монда горурланам, монда бик рәхәт, шундый атмосфера. Мин монда киләсе елга тоже катнашырга телим. Урамда бераз җилле булганда карамастан, рәхәтләнеп, Бөек Җиңү көнен искә алып биюче егет-кызларга карагач, аларга кушылмый кала алу бик кыен икән.
Мен де флешмобта катнашучыларга кушылып, әлеге бүйүнү бийип карарга булдым. Һәм әле көрсәм, миңа бүген Булат ярдәмдәшә. Булат әйтәле, без хәзер беренче радда син белән нәрсә эшлибез? Башта без кулларны позицияга куябыз. Мин кулны сезнең билгегә куям, сез минем кулларны җилкәгә куясыз. Әйе. Киләсе хәрәкәт лодочка дип атала. Ул бик җиңел ясалмый, ләкин Эшләп карыйбыз бар. Эшләп карыйбыз, әйе. Булды, менә бит килеп чыкты. Һәм хәзер моны сез үзегез дә биеп карый аласыз. Вальс биеп алганнан соң теләге булган һәркем музыкаль флешмобка кушылды. 100дән артык кеше без хәтерлибез дигән сүзне язып, җиңү көне җырын бергәләп башкарды. Бөек җиңү көненә багышланган чаралар илебезнең һәрбер почмагында үтә. Чөнки әлеге бәйрәм һәркемнең күңелендә аерым урын алып тора. Барыгызны да бәйрәм белән. Шулпан, сен неге шулай моңсуландың? Видео язмашамадым әле? Юк инде, Руслан, бик ошады. Беләсең, мен ел сайын 9 майны шулай көтеп алам. Ул минемчә шундый зур горурлык көне. Ләкин менә ул бәйрәм килеп җиткәч, мин нәрсә эшләргә белмим. Менә үзем ниндидер өлешемне кертәсем килә, ләкин нәрсә генә эшләсәм дә бик аз кебек тоела. Шулпан, мин сиңа хәзер бер серне ачамаймы? Кем әйтте, кем өйрәтте дисәләр, үзем белдем дигәнем. Менә син бүгенге көндә Бөек Ватан сугышының ветераннары исән чакта яшисең, әйме? Менә аларны үзеңә барып котлаудан да зуррак бүләк юк алар өчен. Чөнки менә белгәнеңчә, хәзерге вакытта махсус волонтерлар бар, Бөек Ватан сугышының ветераннарын котлыйлар, тәбриклиләр, бүләкләр тапшыра һәм шулай инде ярдәмнәр күрсәтеп кайталар. Аларның елмаюларын, күз яшьләрен күргәндә зур бәхет юк, Шулпан. Хәзер миңа волонтер булырга соң бит инде. Шулпан, волонтер булырга бер кайчан да соң түгел. Аның турында тулырак сиңа хәзер Илзия сөйләячәк. Белгәнебезчә, тиздән 9 май җиңү көне җитә. Һәм һәр елдагыча сугышта катнашкан, тылда хезмәт куйган ветераннарны бүләкләү гадәте бар. Әлеге эшчәнлек белән җиңү волонтерлары шөгыльләнә. Сәлам дуслар, эфирда Һөнәр сәхифәсе һәм без бүген җиңү волонтеры белән танышачакбыз. Алияна Павлова, 18 яшь, җиңү волонтеры. Әлеге эшчәнлек белән мәктәп чорыннан ук шөгыльләнә. Ветераннарга булышу, төрле акциялар үткәрү Алиянаның төп эше. Волонтер булу авыр түгел, үз эшеңне бары тик яратырга гына кирәк ди Алияна. Сәлам, Алияна. Сәлам. Менә бераз сөйләп китәле, гомумән үзең турында һәм ничек син волонтер юлыңны башладың? Я училась в школе, мы сидели на занятиях, и к нам зашла учительница, просила, есть ли желающие быть волонтерами. Я решила попробовать себя в этой деятельности, потому что на самом деле я всегда творю добро, и я знаю, что кто творит добро, это добро всегда обязательно возвращается. Демәк, син инде менә мәктәп укучысы буларак үзеңнең волонтер юлыңны башлап җибәргәнсең, ә менә ничек син җиңү волонтерларына килеп эләктең? Мәктәпне бетергәч, мин вузга кердем һәм волонтер эшләнелгән дәвам иттем. Менә җиңү волонтерларының эшчәнлеге нәрсәдә? Гомумән нинди проектлар сезнең бар әлеге оешмада? Каждый год у нас проходит акция «Красная гвоздика», то есть мы это тоже организовываем, помогаем собирать денежки ветеранам. Также у нас проходит акция «Георгиевская лента». Жители Татарстана могут получить в центре города георгиевские ленточки. В преддверии Дня Победы 9 мая мы собираем подарки, получается, ветеранам. Также ходим их поздравлять. Менә дуслар, Алияна әйтеп үткәнчә, алар һәр елны 9 май алдыннан ветераннарга бүләкләр әзерлиләр. Менә мин дә бүген үземне волонтер буларак хис итәргә булдым. Хәзер без ветераннарга бүләк, ягъни кирәк яраклар җыячакбыз. Имә Алияна? Әйе. Әйдә, киттек.
Менә дуслар, безнең бүләгебез әзер. Хәзер аны ветеранга бүләк итәсе генә калды инде. Алияна, менә синең фикереңчә, чын волонтер белән нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Волонтер должен быть трудолюбивым в первую очередь, добрым. Всегда нужно творить добро и всегда быть открытым перед людьми. Алияна, менә шулай ук мин белгәнемчә, сез җиңү хаты шулай ук язасыз ветераннарга. Язабыз. Менә әйдә, без синең белән бүген шул җиңү хатын язып карарбыз. Әйдә. Менә дуслар, хәзер без Алияна белән җиңү хаты язачакбыз. Әлеге хатта без ветераннарга барлык үзебезнең рәхмәт сүзләрен җиткерәчәкбез. Һәм инде Алияна җиңү волонтерлар белән берлектә әлеге хатны ветераннарга тапшырачак. Әлия, син бүген волонтер буларак үзеңне бик яхшы күрсәттең, һәм без җиңү волонтерлар белән сиңа тамганы бүләк итәбез. Ой, рәхмәт. Бик җитди момент дуслар. Матурмы? Хәшлайык җиңү волонтерлар рәтендә. Менә Шулпан, видеозыма карадык, кайфың да күтәрелде инде. Волонтер буларда кызыктан ахры сайма. Менә 2нче елга нәрсә эшләячәгемне беләм инде мин. Бик әйбәт булды әле бу. Белә, нигә 2нче елмы? Бу ел нишлим инде мин. Соң ветераннарга ярдәм итәм дигәндә 9 май көнне генә ишкә ачты бит аларның. Син елның төрле көндә барып кайта аласың. Май булсынмы, июнь булсынмы, август булсынмы, төрле көндә барып, изге эш эшләп кайта аласың. Һәм инде тагын да яхшы эшләр эшлисең килгән. Гомумән, кисен килгән Шулпан. Син иркенләп миңа әйтәсең, мин сиңа яшен тизлегендә бер эш табып бирәчәкмен, бер идея булса да әйтеп җибәрәчәкмен Шулпан. Нигәдер минем Руслан бер шигем дә юк. Менә ял итү программасын төзәле миңа зинһар дип әйтсәң, син бит аны кылаңа да белмәячәксең Руслан. Кызганыч.
Нәрсә кызганыч, миңа юк итеп программа төзүмәгәнме? Миңа да кызганыч шул инде, Руслан. Инде, юк. Әле узган атна гына бит инде Наилә барып агач утыртып кайтты, зур акциядә катнашты. Эй, белгән булсам, син җибәргән булырым. Сине көрәк тотып җир казыганын күрсәм, кызык тамаша булыр иде. Да, инде алайса хәзер мен видео язманы карыйк. Мин үземне менә шунда булган кебек хис итәрмен. Ярыймы? Әйдә. Сәлам дуслар, ниһаят ямлы матур май ае килеп җитте. Бүтән табигать уяна, яңара. Без аңа һичшиксез булышырга тиешбез. Шуңа күрә без бүген Биектау районына агачлар утыртырга килдек. Төгәлрәк алар утыртачаклар, ә мин әлеге процесс турында сөйләп китәчәкмен. Әлеге чара халыкара хәтер бакчасы акциясе кысаларында үткәрелә. Монда агачларны утыртыр өчен бүтән масса күләм мәгълүмат чаралар вакыйлары җыелды. Менә анда Ләйсән рәхәтләнеп эшли. Әйе, безнең алып барышлар менә шундый уңган. Ничек хәлләр, ничек эшләр бара? Инде менә тырышып шундый кичкенгә генә үсентеләрне утыртабыз, инде алар үсеп чыксын гына дип теле утыртам инде. Син менә шулай икеш утыртасыңмы? Бу синең нинди опыты? Бу дөресен әйткән беренче тапкыр алмагач утыртканым бар. Монда да шул алмагач утыртырмын, матур итеп шулай итеп утыртырмын дип килгән. Монда шул кадәрле күп үсентеләр бирделәр һәм шушындый зур урманнарга шундый үземнең өлешемне керткәнем өчен бик шиксез шатмын инде мин. Күп кичкенә генә үсентүдән, менә күз алдына китерегез, күп кичкенә генә үсентүдән инде алпат зур наратлар үсеп чыга инде. Бик матур, монда сохода шундый рәхәт. Нитеп сулап туеп булмый инде. Гадәттә агачлар элек үсмәгән җирләрдә, мәсәлән, далаларда, кумлы чүлләрдә яки сазлыкларда утыртыла. Урман утырту усулларын сайлы икътисади мөмкинлек белән билгеләнә һәм туфрак климат шартларын исәпкә алып башкарыла. Менә безнең монда радио хезмәткәрләре дә утырдылар. Ничек хәлләр, ничек утырту процессы бара? Хәерле көн. Менә без мин инде электә бик бакчада эшләргә яратаем. Агачлар утыртырга яратаем. Өй янында да агачлар утыртам. Бу миңа бик тә шуй бу эшем. Менә без наратлар, юкәләр утыртабыз. Менә данный момент без инде утыртабыз. Хәзерге вакытта без утыртабыз нарат агачлары. Менә шуның иң яхшыларын гына, матурларын гына сайлап үсеп китә торганнарыңа сайлап утыртырга кирәк. Сезнең берәнди утырту усулларыгыз бармы? Үзегезнеке менә берәнди бәлки дуга итеп утыртасыз аны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ләйлә-хәйләләх инде 3 тапкыр әйтергә кирәк. Анары Алла бирсә, зур наратлар булып үсәләр инде алайса. Әйе, Алла бирсә, булар яңадан без килеп инде буларның үскәнен күрсәк, бу бит инде бик тә үзебез өчен бу теге тәрбияви чара балаларга да бик әйбәт бит инде, әйме? Мин гомумән балаларның менә шушы агач утыртып, бакчада эшләп үсүләрен бик тә телим, үземнең кызымның да әгәр дә менә эшкә өйрәнү бик кирәк дип саныйм. Киләчәк буынга да табигатькә мәхәббәт уятыр өчен уллар балалары белән акциядә катнашты. Шулай бергәләшеп күңелле итеп барлыгы 10 меңгә якын яшь агач үсентесе утыртылды. Менә хәзер мин үземнең хезмәттәшемә килеп җиттем, Илзия. Мин сиңа булышырга килдем. Әйдә, бергәләп менә шулай бу шаян агачы булачак. Әйдә, утыр. Әйдә, тутып тора әле. Әйдә. Менә шулай матур итеп, зур булып, бисмиллаһир-рахманир-рахим, менә шулай итәргә куштылар. Менә шулай шаян флагын бастырып куябыз. Әйе, бу безнең Шаян ТВ агачы булачак. Зур итеп ала берсә үсәчәк. 1-20 елдан без монда киләчәк, без һәм моны тикшерәчәк, әйе, әлбәттә. Рәсем Руслан мен турында уйладым. Менә син мине чыгарылыш буеттан кайтлыйсың. Мин хәтта үземне җиктер уңайсыз хис итә башладым. Ә менә син үзең бөек ватан сугышынан багышлап нәрсә эшләдең әле ул? Менә мин шулпанаймын. Синең кебек нәрсә эшләргә белмәгән кешеләргә 9нчы майда инде яхшы әйберләр эшләргә кирәклеген өйрәттем. Төрле фикерләр, идеялар белән булыштым һәм менә шул эшләп үземнән дә бик зур гына өлеш кертәм әлегә бәйрәмгә әзерлеккә. Афәрин, Руслан. Син сугышта әсирлеккә эләксәң, минемчә дошманны да әллә нәрсәгә ышандыра алырсың. Менә ичмасам бу сәләт. Минем булай сөйләүем син сәләт дисәң, менә созвездие йолдызлыкта катнашучылар нихәтлек сәләтле микән соң алайса?
Менемчә татар телендә аларын тасвирлый торган сүз юктыр. Тасвирлаганча менә бер тапкыр күрсәк, бөтенебезгә дә хәерлерәк булыр дип уйлыйм. Карыйк алайса. Созвездие йылдызлык фестивале терек сериалы сыман. Эпизодлары күзәтеп бетерермәслек күп, бер кызыксынып китәсең икән, бетте баш. Аның белән һич сау булашам диме. Ниһаять сериалыбызның дистәләгән зуны этапларыннан соң суперфиналда көч сынашып иң зур һәм иң дәрәҗәле пирамида концертлар залында үтүче гала-концерт килеп җитте. Как сказал вот наш президент, первый Ментер Шарич, что небо над Татарстаном светлое, его освещает и ясное, чистое. Как сказал наш президент, небо над Татарстаном чистое, потому что его освещает своим талантом лауреаты и победители фестиваля «Созвездие Йолдызлык», что это высоконравственный проект. И наш, конечно, президент Руслан Галевич Миниханов говорит о том, что это наш главный проект, это наша гордость, это наше счастье. Но это наше счастье, что народ наш счастлив. У нас очень хорошие руководители, поэтому дети наши счастливы. И желаем всем регионам России и всему миру. Я уверен, что именно этот проект «Созвездие Йолдызлык» прекратит когда-нибудь войны во всем мире. Чыннан да бу иҗат балачак һәм яктылык дөньясы. Анда бер проблема да юк, дөньяның барлык начарлыгы онытыла сыман. Сәхнәдә туган ил, туган тел, яхшылык безнең күп милләтле булуыбыз турында номерлар. Кемнең җиңәчәге соңгы минутка кадәр сер. Чөнки чыннан да биредә иңнәр җыелган. Уңыш серләре дә бик гади икән. Аның өчен бик күп тырышырга кирәк. Көн саен репетицияларга кирәк. Бер көнгә 5 сәгать үтер. Һәм укытучы әйбәт. Әни поддерживает, да. Бәйрәм кичәсендә гран-при ияләре, фестиваль җиңүчеләре һәм лауреатларының исемнәре игълан ителде. Ә кечкенә артистларны котларга Татарстанның президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов үзе килде. Әлбәттә, бу безнең бренд, без моның белән горурланабыз. Мондый бәйрәм бер куяда юк, бу бездә генә. Сезгә алкышлар. Рәхмәт. Быел йылдызлыкның иң зур җиңүен Чаллыдан Мизгел вокаль ансамбле һәм Актаныштан Ак Инеш бию коллективы яулады. Гран-при алыр өчен бик күп тырышырга кирәк. Без шушы «Созвездие Йолдызлык» фестивалендә 2017 елдан бері катнашабыз. Безгә монда бик ныгышый, бик теләп киләбез. Яңа номерлар, яңа кешеләр, дуслар. Без бу гала-концертта легүз белән бик бәхетле. Без нык күп тырыштык, көндә эшләдек. Созвездие Йолдызлык якты һәм кабатланмас талантлы яшьләр иҗат фестивале. Һәм монда җиңү яулап, грамота, кубок яисә медаль алмасалар да, биредә катнашкан һәр бала җиңүче. Менә дуслар, 9 майга багышланган чыгарылышыбыз инде ахырына да якынлашты. 9 май бәйрәме әле алда. Әлеге бәйрәмнең эксперты Русланның киңәшләрен тыңлап, ветераннарны котлап, әбе байларыбызга рәхмәтләрне әйтеп, әлеге көнне бик файдалы итеп үткәрәгез. О, Т-34. Нәрсә? Нәрсә? Фильмның исеме. Хәзер тагын 2 фильмны искә төшерсәм, шулпан, әйме? Әлеге бәхәстә җиңүче булачакмын. Юк инде, ул вакытта бит дуслык җиңәчәк, безнең балалар тигезләшәчәк. Иң мөһиме, син түгел. Эфирны тамларга вакыт килеп җитте бугай, Руслан. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Хуш. Бойда историк әйттем бит, әйме? Әйттең инде, Руслан, әйттең, булды, җитте. Бетәм белмисең.